Аяз күктә кояш елмайсын, һәм ул нурларын бөркеп, кешеләр йөзендә бәхет чаткылары уяталсын. Кайнар сәламемне түгәрәк бәхет тапшыруында җиткерәм сезгә мин, Зөлфия Шамсуарова. Гаилә, бәхет кебек шундый ягымлы җылы хисләр белән тулган, гади һәм шул ук вакытта бик зур мәгънәгә ия булган изге төшенчәләр йөрәгебездә алыштыргысыз кадерле урын алып тора. Бер-берегез өчен җаны тәне белән кайгыртып торучы якыннарны, уңышларыгыз өчен чын күңелдән сөенүче дусларны, күп кенә эшләрне бергә башкарган хезмәттәшләрне, күк йөзендә кояш кебек тормышыгызны яктыртучы һәм җылытучы иң кадерле кешеләрегезне сөендерергә теләп Мәйдан телеканалына котлаулар юллыйсыз. Без түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме белән бер зур гаилә булып, хатларыгызны чын күңелдән укыйбыз. Кош канаты белән, гаилә татулыгы белән көчле диләр. 8 июль бөтен Россия гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне буларак билгеләп үтелә. Бәйрәмнең символы булып ромашка чәчәге тора. Нәкъ менә әлеге ак таҗлы чәчәкләр гаиләдәге булган бер-береңә мәхәббәтне, аклыкны, паклыкны сурәтли. Бу безнең өчен яңа бәйрәм булса да, асылы һәммәбезгә дә ошый. Котлы булсын матур бәйрәм, сөю, тугрылык көне. Җир йөзен балкытып торган гаилә, мәхәббәт көне. Җир йөзендәге һәрбер гаиләгә тынычлык, иминлек, сәламәтлек, муллык телибез. Тиң ярларыгызны табарга, тапканнарга югалтмаска. Мәйдан телеканалы бәйрәм уңаеннан матур җыр тыңларга тәкъдим итә. Ромашкалар, сөю чәчәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар, өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар, өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар, минем чәчәгем ул, урман чәчәге ул, якты бизәкләре болынның, күргән саен искә төшерәләр, рәхәтлеген бергә булының. Ромашкалар, өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар,
Үзара хат язышу бик күркәм күренеш, бик матур хат килеп иреште безгә. Минем бер туган абыем Сәләхов Рөстәм Рауф улы һәм Сәләхова Гүзәл Камил кызын гаилә бәйрәме белән котлыйсым килә. Безнең бала чагыбыз ерак Үзбәкстан якларында узды. Ул вакыттагы хатирәләрне сүз белән генә аңлатып булмас кебек. Абыем минем өчен гел үрнәк булды. Гаиләбез өчен җан атып торучы олы йөрәкле кеше булды. Алар хәләл җифете Гүзәл белән Ташкент шәһәрендә дустының туенда танышалар. Шибәр, чая Казан кызы Гүзәл абыемны шунда ук гашыйк итә. Ниһаять 2 яшь йөрәк 1986 елда гөрләтеп туй итә. Һәм алар Гүзәлнең туган шәһәре Казанга кайтып урнашалар. Абыем заводның оста электрончысы булып эшләде, ә Гүзәлебез гомер буе балалар бакчасында дәрәҗәле тәрбияче булып хезмәт итте. Хәзер инде икесе дә лаеклы ялда. Лашындай уллары Марат белән Марселнең балаларын тәрбияләргә булышалар. Ягъни 5 оныклары бар. Безнең өчен иң якын туганнарыбыз сез. Сау сәламәт булыгыз. Кулга кул тотынышып, озын-озак гомер кичерегез. Без сезне бик яратабыз. Сеңлегез Рәсимә, Вероника, Родион һәм Светлана диелгән әлеге хатта. Барлык изге теләкләргә без дә кушылабыз. Бәрәкәтле тигез тормышта яшәргә язсын сезгә. Чираттагы җырыбызны бүген сезнең гаиләгезгә багышлыйбыз. Min senin tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarda köngül, senin bilen jingil, tuğan bulgaş rahat yaşarga. Yar yale, sin bar yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Yar yale, sin bar, yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Senin benim teregim, min senin teregin. Yaşasak da türlü tübekte, gül şeşegin kıya, jimirle kıya, tuğan yaşı harşa yürekte. Yar yale, sin bar, yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerlik bilmeyim nişlerge. Nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Yar yale, sin bar, yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek,
Birleşmesek yüreğerini bilmeyim nişlerge Ана һәм бала, нинди көчле мәгънәгә ия бу сүзләр. Әниләренең мәрхәмәтле җылы кулларын тотып, күкрәк сөтен татып караган бәхетле кешеләр бихисап бу дөньяда. Баласын яклаучы да, саклаучы да ул әни. Менә шундый әниләрнең берсе турында чираттагы хатыбызда. Яраткан әниебез тырыш, уңган, хезмәт сөючән, олы җанлы, михырбанлы, якты күңелле кешебез Сибгатуллина Әлфияне чын күңелдән туган көне белән тәбриклибез. Сиңа күтәренке кәеф, сәламәтлек, гаиләң, якыннарың янәшәсендә озын-озак гомер итүеңне телибез. Һәр көнеңне шатлыклы булуын, хыялларыңның чынга ашуын һәм бар эшләреңнең син уйлаганча баруын телибез. Тыныч, сабыр, игътибарлы, намуслы, тырыш, тыйнак, Ходай шушы сыйфатларны биргәндер сиңа җыйнап. Бәйрәмең белән якын кешебез, барлык туган тумачалары, якын дуслары исеменнән әнисе Әлфия ханымны кызы Илмира котлый. Чираттагы җыр бүген сезнең өчен. О, сәлем, әнем. Улым, күпме төс иттергә була инде? Ярар инде, әнем, я же молодой. Ярар, йокларга киттем. Начало. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә.
Яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары, бары ныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Гомер үткәнлеге сизелмәй. Тегешик бәле барабызмы? Барабыз, biraz gene aptikahını kırıp vururlar. Тагын бер шатлыклы вакыйга белән уртаклашасыбыз килә. Шушы көннәрдә Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директорының хокук мәсьәләләре буенча урынбасары Ногманова Розалия Рауил кызының туган көне. Без Розалия Равилевнаны талантлы җитәкче буларак яратабыз. Чыгышы буенча ул Түбән Кама шәһәреннән 11нче сыйныфка кадәр әти-әнисе Рауил абый Рәйхана ханым канаты астында тәртипле, чая, үткен кыз булып үсеп җитә. Үҗәтлеге, максатчанлыгы аркасында кулына өлгергәнлек аттестаты алу белән баш калабыз Казанга юл тота. Казан дәүләт университетына укырга кереп уңышлы гына тәмамлый һәм Казан шәһәренең салым инспекциясендә 11 ел хезмәт күрсәтә. Анда да алдынгылар сафында була. Хәзерге көндә балалары Эдуард һәм Диана белән әти-әнисе туганнары янәшәсендә бәхетле гомер кичерәләр. Әлбәттә, Рауил абый һәм Рәйхана ханым балалар үстерүгә, тәрбияләүгә зур өлеш кертәләр. Алар үзләре дә инде 44 ел бергә гомер кичерәләр. Менә шундый тату зур гаиләне бүгенге бәйрәм белән дә котлыйсыбыз килә. Мәйдан телеканалы коллективы барлык хезмәттәшләр исеменнән хөрмәтле Розалия Равилевнаны чын күңелдән туган көне белән котлый. Исән-имин булыгыз. Алдагы көнегездә үстергән балаларыгызның рәхәтен күреп яшәргә язсын. Уңышлар сезгә. Әлеге җыр бүген сезнең өчен яңгырый. Сузыласың хаман йылдызларга, көндәшләрем дейіп аларга, шул чаклардан ызлы карашыннан аялалар кебек аларда. Өрсәң дә хаман йылдызларга, карама сине көнләп аларга. Тиңнәр юктыр сиңа җирдә күктә, тиңнәр юктыр синдә янарга. Өрсәң дә хаман йылдызларга, карама сине көнләп аларга. Тиңнәр юктыр сиңа җирдә күктә, тиңнәр юктыр синдә янарга. Мин бәхетле сизәм үземне дә, көлеп торса көләч йөзләрем. Синнән башка җирдә гүзәллекне күрмәс булды инде күзләрем. Өрсәң дә хаман йылдызларга, карама сине көнләп аларга. Тиңнәр юктыр сиңа җирдә күктә, тиңнәр юктыр синдә янарга. Өрсәң дә хаман йылдызларга, карама сине көнләп аларга. Тиңнәр юктыр сиңа җирдә күктә, тиңнәр юктыр синдә янарга. Сиңа җирдә күктә, син янасың якты бүгендә.
Яктыртса да юлдан башка йылдыз, сен яшәрсең күңел күгендә. Үрелсәң дә камыр йылдызларга, карама сине көнләп аларга. Тиңнәр юктыр сиңа җирдә күктә, тиңнәр юктыр синдә янарга. Үрелсәң дә камыр йылдызларга, карама сине көнләп аларга. Тиңнәр юктыр сиңа җирдә күктә, тиңнәр юктыр синдә янарга. Тиңнәр юктыр синдә янарга. Түгәрәк бәхет тапшыруында бүген искиткеч күңелле кеше, юморист, пародист, күп кенә җырлар, шигырьләр язучы, талантлы егет Әбри Хәбриев. Хәерле көннәр, исәннәрмесез? Сезне кайнар сәламлибез, Әбри. Сезгә дә үземнең йөрәк түремнән чыккан ялкынлы кайнар күптән күп шок сәламнәрне ирештирәм. Күпләр сезне шушы көннәрдә булып узган гомер бәйрәмегез белән котларга ашкынды. Мәйдан телеканалы шәхсән үзем барлык тамашачыларыбыз исеменнән сезне чын күңелдән тәбриклибез. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Туган көннәр ничегрәк узды? Быел тыныч кына шау-шуларсыз дөньяда карантин хөкем сөрә, шуңа күрә зур мәҗлесләр ясап булмый. Кирәк тә түгел, чөнки былтыр 35 яшьлек туган көнемне юбилеемны зурлап уздырып җибәргән идем, 165 кунак чакырып. Субханалла. Быел ял итә, кошелек та ял итә, үзем дә ял итәм, банкет заллары да ял итә быел. Шуңа күрә өйдә тыныч кына тормыш иптәшем белән икәүләшеп, бергәләшеп, симәнкә кимереп кино карадык та ятып йокладык. Бик оригиналь туган көн булган бу. Әйе. Instagram шелтәрендә илгән балачак фото сүрәтегездә бик ышанычлы, җитди караш чагыла. Ягъни шаянлык, шуклык күренми. Кичкенә Әбри ул нинди? Кичкенә Әбри гомумән менә миндә балачактан бирле 4 төрле характерда яши психологиядәге. Мин сангвиник та, мин холерик та, мин сентиментал, мин меланхолик, тагын берсе бар ибәгә. Кичкенә вакытта да мин тәртипсез дә булдым, сүз тыңламый торган да булдым, әтием дә, әнием дә укытучы булса да. Шаян шакларда, шок шакларда, җитди шакларда булды, төпле фикер йөрткән вакытларында булды. Шуңа күрә балачактан ук төрле образларда, төрле характерда яшәдем. Аллага шөкер, анда белмим, билгеле, менә мин шундый булдым дип әйтеп булырлык түгел. Сыйларга сыйың булмаса, сыйпарга телең булсын диләр бит шулай. Хәзергә Әбри тормышта ул шулай кызыклы, күңелле кешеме? Төрле вакытым була, әлбәттә. Балалар янында инде күбесенчә мин шаярырга, тилерергә, бераз гына акылдан шашырга тырышам. Чөнки аларның әле дөньяны шушы җиңеллек белән кабул итә торган вакытлары, кайвакыт кырыс вакытларында була. Айшунны чыгарсалар, мин бик кырыс кеше, минем кабызып җибәрер өчен бензин кебек кенә, мин ышкын гына кирәк миңа, шартлавым да ихтимал. Уйга бирелгән вакытларда була, төшенкелеккә бирелгән вакытларымда була, берәр драма карасам, рәхәтләнеп ахырында үкереп елыйм, комедия карасам шаркылдап көләм, уйландыра торган фильмнар булса, уйланып утырам, төрле вакытым бар, әйткәнемчә балачактан инде булсам, хәзер дә шушындый. 4 төрле характер әле дә яши. Әйттем бит, искиткеч кеше. Уникаль ди. Уникаль кеше. Гаилә турында сүз киткәч, сүз кузгаткач, гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнендә шундый сорау бирәсем килә. Хәләл җифетегезгә тәкъдимне ничек ясаган идегез? Мен дөресен әйткәндә, төгәлгән әйткәндә хәтерләмим дә мин бу әйберне.
ниндидер бер махсус урыннарга алып барып, махсус мөхит тудырып, кайберләр бит инде менә я яхталарга чыгып китәләр. Популяр бит инде ул хәзер. Я рестораннарга алып баралар, я анда яр буенда өстәл белән 2 урындык куеп, шәмнәр кабызып, скрипач чакырып, гитаристлар, музыкантлар чакырып, мотор иттереп, мөхит тудырып оештыралар. Белмим, андай бер булмады. Мин хәтта дөресен әйткәндә ничек тәкъдим ясаганымны хәтерләмим дә. Килгәнмендәдер инде. Кияүгә чыгасыңмы миңа дип сораганмын да, биткәндер инде шул. Ризалык биргәндер дә инде. Шуның белән вассалам. Скрипач дигәч, Instagram шелтәрендә сезнең мелодикада уйнаганыгызны күрдек. Һәм махсус безнең тапшыруыбыз өчен алып килергә дигән идек. Алып килдем. Тик уйный белмим. Уйнагыз инде зинһар. Махсус үзем өчен генә алган уен коралы, практика узган юк. Әзрәк фортепианода уйный белү алымы бар, тик махсус бер нәрсәдә өйрәнеп килмәдем. Берәр импровизация ничек бар шулай. Искиткеч бай табигатьле, күп кырлы таланты ясә. Рәхмәт инде. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Бәлки быелгы сезонда концерт вакытында бер нәрсә уйлап та куярмын. Тормыштан алынган мәзәкләр белән кеше күңелен яулыйсы җиңелрәкме, әллә инде уйлап чыгарылганнары беләнме? Беләсезме, юмор гомумән алганда нинди генә эчтәлектә, нинди генә капсулада бирсәң дә, ул һәрвакыт җиңел кабул ителә. Тормышта булган вакыйгаларны мәзәк иттереп сөйләү, ул тамашачыны нәкъ менә шушы вакыйгага әйләндереп алып кайта. Чөнки күп кенә кешеләрнең тормышында ситуацияләр, сөйләгән ситуацияләр, кызыклы вакыйгалар, алар үзләренең тормышында булган, ул аны үзен күрә, яки күршесен күрә, яки туганын күрә. Мәзәк инде ул шушы булган вакыйгаларга нигезләнеп әйткәнемчә, күпертеп, арттырып, икенче преамбула белән әйбит ясалган кызыклы күренеш, кызыклы сөйләм. Бөтен дөнья иписез тора алмый, сусыз тора алмый дигән шикелле, суның да бит төрлесе бар, ипинең дә төрлесе бар. Нәкъ менә шушы төрлелеге инде аның стендап булса, ипи инде аның мәзәк. Безнең күңелләребезне тагын да күтәреп, берәр мәзәктә сөйләгез әле бер. Кирәк вакытта мәзәк искәрә төшми бит әле. Менә тормыштан дип алганда, күпләр бит инде өйдә, авыл өйләрендә мәче асрый. Мәче бик урыс әйтмешли капризный җан иясе. Алар теләсә нәрсә ашамый. Аларга тәмле генә әйбер кирәк, майлы, йомшак, җиңел, итле әйбер кирәк әйбит. Бер мәчегә карабыдай салганнар да пешергән, әле генә табадан төшкән дип әйтим, кастрюльдән алынган карабыдайны салганнар, тәмле карабыдай, бер исләре аңкып тора, карабыдай үзе дә тәмле бит инде. Мәче бигрәк ваемсыз мәче икән. Карабыдай янына килгәндә беренче көнне карабыдай дигәндә борылып китеп барган. Хәзер көне буе бит инде моңа ашарга бирмиләр. Икенче көнне килә бу хәзер. Исенә. Кичәге карабыдай дигәндә борылып китеп бара. Аш бит инде 2 көн буе аш бер нәрсә ашамаган мәче, моңа 2 көн буе бер нәрсә бирмиләр. Шушы карабыдай тик тора моның тәлинкәгә салынган килеш. Өченче көнне килә дә «Вау, карабыдай!» дип әйтә. Бу мәзәк белән элек балаларны йоклатайм. Әкият турында шуны сөйләйдем. Шу шаркылдап көләләр иде. Аннар маңгайларыннан пәп итеп алайым да йокларга яткызайм. Кайвакыт шушы мәзәкләр белән йоклатып җибәрәйдем. Хәтта этюд формасында күрсәтте безгә. Әле хәрәкәтләр белән күрсәтсәм, вакыт мәҗлесендә ясаган булыр идем әле. Безнең Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларыбыз чын күңелдән сөенгәндер сезнең килүегезгә. Амин, шулай булсын. Тапшыруыбызны ямьләндергәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен, игътибарсыз калдырмаганыгыз өчен үзегезгә дә зур рәхмәт. Мәйдан телеканалы түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме бу атнада туган көннәре булган һәр кешене чын күңелдән тәбрикли. Гомер бәйрәмнәрегез шатлыклы, күңелле үтсен. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы да ахырына якынлашты. Бу аралашулар дәвамлы булсын иде.
Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына хатларыгызны юллагыз. Ә инде сорауларыгыз булса, 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Һәр шимбә кичке сәгать 8-дә һәм якшәмбе иртәнге сәгать 10-да яраткан җырлар, фотосурәтләр белән үрелеп барган эчкерсез хатлар эфирда яңгырый. Юлларыгыз якты, адымнарыгыз максатлы булсын. Киләсе атнага кадәр мин, Зөлфия Шамсуарова, сезнең белән сау буллашам.